өчен, синең өчен янып йөрүләрем. Син генә ал, син генә ал, син генә ал мине сөенечем. Яшим бар, яшим бар, яшим бар синең өчен. Аллага шөкер, дуслар, милли премияне без дә алдык. Иң үзенчәлекле дуэт номинациясендә Алланың мең рәхмәтләре яусын. Рәхәт. Сәхнәдә нинди атмосфера? Сәхнә бик матур, сәхнәдә җылы атмосфера. Сәхнәдә янып көеп, үзебезнең номерыбыз турында уйлап, рәхәтләнеп чыгыш ясадык. Менә сезнең номинация иң үзенчәлекле дуэт бит инде, әйме? Үзенчәлеге нидә икән сезнеңчә? Үзенчәлеге безнең охшашлыктадыр бәлки. Охшашлыктадыр, әйе. Чынлап та, без инде безгә бөтен концертларда бөтен җирдә әйтәләр, сез элек бутыйларда иде, абыйлы-сеңелле дип. Шуңа күрә бәлкем шулай үзенчәлекле булып кереп калганбыздыр тамашачы күңеленә дә. Шундый рәхәт, менә өстәп әйтәсе килә бит Алсу сүзенә, тамашачылар экран аша безне карасалар да, менә энергияләре аларның шундый рәхәт килә, концертлар сагындырган, шушы милли премияне көтеп алганбыз, Аллага шөкер, ярый ул булды.